Кемерово өлкәсендә урнашкан Кышлау авылы турында беренче мәгълүматлар безнең эраның 10нчы гасыры чорына туры килә. Ул вакытта бу җирләр фин-угор кабиләләренеке була. 17нче гасырда монда Сибир төрки халыкларының берсе калмаклар күченеп килә. Аларга бу җирләрне рус патшасына хезмәт иткән өчен биргәннәр. По татарским традициям мы встречаем гостей с чаем. Я вас приветствую сегодня на нашей встрече. Кунак хуҗаның ишәге дигән мәкалне истә тотып, без хуҗалар төзегән программа буенча Кышлау белән танышуны авыл халкы өчен сакраль урыннардан, зират һәм Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган, сугыштан соң үлгән авылдашлар истәлегенә куелган һәйкәлдән башлады. Менә шул заборны салыр өчен безгә китте полмиллиона денег. 160 пролет, паше 6 метр каждый пролет. Ничә километр получается. Артта безнең анда агачтан салган забор там бар. Электән монда һәрбер, значит, үзенең рот үзенең урыны булган. Зиратның астарак күмелгән. Не только безнең красноармеец солдатлары качан Колчакны куып киткәндә раненылар үлеп калган булганнар. Монда аста күмелгән. Һәм дә Колчак солдатлары раненыларны, ауруларны калдырган булганнар Кышлау авылыбызда. Алар соңыннан инде үлгәч, монда менә бу зиратта күмелгән. Менә шундый историясы бар. Аларның баш төсләрендә һәрберсенең булсын красноармеец, булсын Колчак солдаты, һәрбер барбыр ул кеше, һәрберсенең баш эчендә каберсенең баш эчендә ташлар куелган. Без моны салдык быел гына. Аны Зариф Файзуллин как раз заниматься итте. Опять-таки без халыкның акчасына салдык бу йортны. Зиратны салырга, мәчетне нигә менә без 13нче елдан башлаган идек бит. Мин как председатель ревизионной комиссии без почти 5 миллион халыктан җыйдык акча. Менә шундый халык булышты. Зур рәхмәт спонсорлар халык. Бик зур рәхмәт аларга. Тарихчылар билгеләп үткәнчә, калмаклар илнең иң ышанычлы сакчылары була. Бөек Ватан сугышы башлангач, менә үзем турында әйткәндә 5 дядям минеке монда 5 абыйларым әйе. 5сеннәр 4се дә кайттылар исән-сау, ә берсе үлеп калды сугышта. Менә шуларга күрә мин дә аларның продолжение итеп тиеп, военное училищега барып, служить итеп, тоже военный булып кайттым. Менә бу ноябрь айында быел бу памятникны без обновить иттек. Безнең школ откан иде грант. Менә шул грантка менә монда полностью яшь малайлар безнекен ремонтировать итеп, язып, монда бөтен нәрсә нитеп куйдылар. Шуңа күрә каждый день победы 9 майда бөтен авыл, бөтен ветераннар җыелалар монда и чәчәкләр салабыз. Хәрби телдә әйтсәк, бу безне кызыксындырган территорияга беренче десант буларак төшү иде. Объект шундый матур бриллиант булып чыкты ки, без аның барлык шикләрен дә карарга ниятлибез. Киләчәк тапшыруларда. Кемерово өлкәсеннән Елена Софиуллина, татарлар.